кем әйтә? Башкорт теле көне. Әйдәгез әле йыр йырлап алайык. Нинди йыр? Башкорт телендә һөйләшәм. Рәшит Шәкүр һүзләре, Мөхәррәм Сәлимов музыкаһы. Башкорт телендә һөйләшәм, башкорт телендә. Башкорт телендә һөйләшәм, башкорт телендә. Минем яшәү тамырларым башкорт ерендә. Минем яшәү тамырларым башкорт ерендә. Рәшит Шәкүр башкорт телендә һөйләшәм. Башкорт телендә һөйләшәм, башкорт телендә. Минем яшәү тамырларым башкорт ерендә. Туган телем һин халкымдың былбыл тавышы, ваттардан канат кагышы. Киң уралым йырлап ага һинең һуларың, алыс яңгырайлар һинең моңларың. Рәми Гарипов, туган тел. Мин халкымдың сәскә күңеленән бал кортындай ынйы йыямын. Йыямында йәнле ынйылардан хуш етле бер кәрәк коямын. Шуңа беләм мин тел кәдерен. Бер телдән дә теле кәм түгел, көсле лә ул байлы, ягымлы, кәм күрер тик уны кәм күңел. Халкым теле мине хаклык теле, унан башка минең илем юк. Илен һөймәс кенә телен һөймәс, иле юктың гына теле юк. Әсәм теле минең сәсән теле, унан башка минең халкым юк. Йөрәгендә халкы булмагандың, кеше булырга ла хакы юк. Һеҙҙе башҡорт теле көнө менән Ҡотлайбыҙ! Мин башҡорт!